Халкыбызның тагын бер җыры Акъяр. Менә син нәрсә дип уйлыйсың, берсе? Эй, син шул кызлар булыр инде. Туймадым инде. Менә синеңчә нәрсә ул? Яратасың инде. Менә синең өчен иң кадерле берсе нәрсә? Хатын. Эй, харам инде. Хатыны белән эшләгәч, синдә генә хатын. Менә үзбәк әйтә, менә синеңчә иң кадерлеләрнең нәрсә, берсе нәрсә булырга мөмкин? О, что зур күрсәттең әле син. Нәрсә соң ул? Ә, арбуз. Үзбәк нәрсә булсын инде? Нәрсә күрсәтә икән тора? Арбуз нишлисең инде? Менә олырак апалардан сорасак, әбиләрдән, ул алар болай дип әйтерләр иде. Һәм мин дә шул фикер белән килешәм. Болай да җегетләр берсе. Дөнья.